Авыр бит, авырлар бара шулай бит. Бөтенебез дә беләбез. Алар үсә баралар, шушындый чорда безгә алар рөхсәтләрен бирделәр. Радик тагын шушы авылда туып, шушы авылның чирамендә аунап, шушы авылның детсатында йөреп, шушы авылның мәктәбендә белем алып, шушы авылда гаилә корып, шушында балалар тудырып, шушында балалар үстереп, әмма ләкин дәвамы юк, дәвамы Балтачта инде националь бәйрәмнәре шулай бит. Барыбызга да мәгълүм, инде күп тә калмады, 5 октябрь көнне хөрмәтле укытучыларыбызның һәм шушы мәктәптә хезмәт кыя торган башка хезмәткәрләрнең профессиональ бәйрәмнәре. Бөтенебез исеменнән, бу рәхмәт бөтен авыл халкы исеменнән. Бу рәхмәт бүгенге көндә мондамы ул, бүтән шәһәрләрдән ул, бүтән җирлектән ул яшиләр, хезмәт итәләр, көн күрәләр, безнең авылдашларыбыз. Бәрәкәтү. Бу җирлектә тудык, яшәдек, үстек. Һәм авылыбызның шушындый киләчәге, шушындый матур тормышта алуы, шушындый буын тәрбияләренең сәбәпчеләре, тәрбиячеләр һәм укытучыларыбыз сез. Сез булганы игелеген күрегез, һәм дә ки шул зур хезмәтегезгә бездән кичкенә генә шушы бүләк, шушы көнне, менә шул театрны бүләк итәргә булдык. Бу ничә булды алмыйсың? Гөлнур апа, сезне яратырга мөмкинме? 40 елдан соң шушы сораулар. Рахмат olsun. Рахмат. Чын күңелле. Зур рахматлар Нурия апа. Аллах рахмат сезгә Нурия апа. Әле лайыклы ялга киттем дигән дип тынычланмадыгыз. Яшь булуңа һаман да әдәп, әхлак һәм бүтән төрле тәрбия бирүне, укытуны дәвам итәсез. Аллаһ рәхмәте булсын. Осман абый белән. Аларның икесенә дә октябрь аенда Аллаһ бuyursa күркәм яшь, аларның икесенә бергә 150 яшь. Насип булсын, хәерле гомерләр насип булсын, барыбызга дагы оныкларыбызның, балаларыбызның, оныкларыбызның шатлык куанычларын күреп, кайгы хәсрәтләрне үткәрергә өйрәнеп, матур иттереп, әле яшәргә барыбызга дагы хөрмәтле җәмәгать, әле безнең бүләкләребез моның белән генә бетмәде, юбилейларга гына түгел, без гомумән бөтен тәрбиячеләребезгә, бөтен укытучыларыбызга дагы кичкенә генә бүләк әзерләдек. Аны дагы зур итеп кабул итеп алсагыз иде. Җегетләребез, булышыйк әле, әйдәгез. Bütün җитәкчеләргә дә ул бирде. Bütün кирәкле әйберләргә дә ул чапты. Bütün дигәндә, менә каяндыр бүтән имеш сүзләр килеп кермәсен өчен яшермичә әйтәм, Радикның эше, шуңа күрә күптән түгел генә 2 атна элек. Инде безнең авылыбызның иганәчеләренә рәхмәтләребез чиксез. Нинди генә чаралар үткәргән театр коллективының Кәрим Тинчурин, Туфан Миңнуллинның Нәзир дип исемләнгән спектаклен сезнең карамакка алар бүген җиткерер. Спектакль искиткеч көчле.